Әгъүзу биллаһи минеш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез иншааллаһ тәгалә булыр ихласлык турында һәм дөрес ният турында. Булар икесе дә бик тыгыз бәйле әйберләр. Кешенең дөрес нияте булу һәм дә инде ихлас булу. Дөресен генә әйткәндә, нәрсә соң ул ихлас дигән вакытта? Ихлас ул шулай бит чистарту. Күңелне чистарту башка төрле теләкләрдән, ниятләрдән һәм шушы ниятне, теләкне калдыру бары тик Аллаһы Тәгаләне генә. Мөхтәрәм кардәшләр, без мөселманнар, мөселман кешеләрдән нәкъ шуның белән аерылабыз да. Ихласлылык белән. Безнең гамәлләребезгә дә бәя бирелә аларның ихласлылыгына карап. Аларның ни дәрәҗәдә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен һәм ни дәрәҗәдә чиста булуына карап. Чөнки калган бер генә эшнең дә мәгънәсе булмый, әгәр кеше ихлас булмаса. Икенче төрле әйткәндә, ихласлылыкны искренность безнең шулай бит аңламаган кеше булса, ихласлылыкны ул Аллаһы Тәгалә белән бәйләүче җептеп күз алдына китерергә кирәк. Әгәр ихласлылык булмаса, безнең эшләребезнең дә, безнең бернинди кылган гамәлләребезнең дә мәгънәсе калмый. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма умиру илля лиябудуллаһа мухлисина лаһуд-дин. Без инде ди һәрбер кешегә дә, һәрбер кавымга да ди Аллаһ Тәгалә әмер кылдык гыйбадәт кылырга Аллаһ Тәгаләгә ди. Менә шушы урында туктасаң да була бер караганда. Аллаһ Тәгалә әйтә гыйбадәт кылыгыз ди. Ләкин ул гына түгел. Мухлисина лаһуд-дин. Ихлас күңелдән ди. Менә әгәр дә без хәзер монда килә икән әйтгәндә химчистка, мәчеткә килә икән. Килә дә җыштырырга кирәк дип әйтәбез без моңа. Вот менә тәрәзәләрне җуырга, бөтен нәрсәне җыеп чыгарга кирәк дибез. Безгә аларның нинди кәеф белән эшләүләре мөһимме? Юк, безгә чиста булсын. Шулай бит. Безгә кирәк нәтиҗә. Алар җыр тыңлыйлармы монда магнитофоннан шулай бит тында колакларына куепмы? Я булмаса анда алар җылы-җылы эшлиләрме бу эшне? Безгә барбыр. Безгә мөһим чисталык, шуларга акча түлибез. Әмма Аллаһы Тәгалә өчен мөһим эш үзе түгел, ә шушы эшне ничек эшләвең. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әмер итеп кенә калмый, гыйбадәт кылыгыз дип. Әйтә: Мухлисина лаһуд-дин. Ихлас күңелдән гыйбадәт кылыгыз ди. Миңа сезнең галочка өчен генә гамәлләрегез кирәкми ди. Миңа кирәк ди сезнең ихлас күңелдән кылган гамәлләрегез ди. Кичкенә чакта без кичкенә бит инде ашап утырабыз хәзер. Стел артында ашыйсы килми. Кичкенә чакта гел шулай бит инде. Я ашта изеп биргән суган ошамый, я бәрәңге чиле пешле булган була. Нәрсәдер ошамый инде. Я ипи юк шулай бит, я башкасы юк. Шуннан соң инде без балалар всё ашамыйбыз дибез инде. Әти безгә карый да, ашап бетермичә китмәсез ди. Әти әйтә. Без инде, раз әти әйтте ашарга кирәк бит инде. Ашысы килми, җылый башлыйбыз хәзер. Күздән яшь чыга, үзебез ашыйбыз. Әти әйтә: "Килеп ашагыз" ди. Елмаеп ашагыз ди. Монда җылап утырмагыз ди. Без инде кичлек шулай кичәнеп, елмая ашыйбыз. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә дә безгә әйтми, теләсәң ничек эшләгез ди. Иско живон, шулай бит. Эшләгез ихлас күңелдән ди. Эшләгән намазга килеп бастың икән, миңа сезнең ул теге намазыгызны килеп үтәп китүегез генә кирәкми ди. Миңа кирәк шушы намазыгның бары тик минем өчен генә булуы ди. Ихлас күңелдән кирәк ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, хәзерге мөселманнарга шушы җитеп бетми. Безнең гамәлләребез бик күп, мөхтәрәм кардәшләр. Бик күп гамәлләребез. Элекеге сахабаларның төшенә дә кермәгән изгелекләрне кылабыз без хәзер. Дөрестән дә шулай ул. Дөрестән дә шулай. Күпме мәчет төзелә. Сахабалар ничә мәчет төзегәннәр? Бер мәчет. Пәйгамбәр саллаллаһу вакытында алар бер мәчет төзегән. Хәзер без үзебезне белгәннән генә дә шулай бит. Татарстанда 1000 мәчет бар инде. Хәзерге мөселманнар шуның кадәр күп эшләрне эшлиләр.
Без белгәннән генә шулай бит күпме китаплар чыгарылды хәзер. Күпме гәзитләр чыга, күпме брошюралар, күпме дәресләр, вәгазьләр, әйтеп бетергесез саны. Әмма нәтиҗәсе сахабалар эшләгәннең 0,1%дыр. Шулай бит. Нәтиҗәсе. Сәбәп нәрсәдә? Аларның ихласлылык безнекенә караганда бермә-бер көчлерәк иде. Ихласлылыклары аларның бермә-бер көчлерәк иде, мөхтәрәм кардәшләр. Аларның һәр бер эшләгән эшләре дә, утырып су эчсәләр дә, я булмаса сарык көтүе көтәргә чыксалар да, алар бөтенесе дә Аллаһ ризалыгы өчен иде. Алар, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә бакчага чыгып утырсалар, алар Аллаһы Тәгаләне уйлап утыралар иде. Чыпчык сайраганын тыңлап түгел, шулай бит. Алар Аллаһы Тәгаләне мәчеттә генә искә төшермиләр иде, алар Аллаһ Тәгаләне һәр вакыт истә тоталар иде. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, ихласлылыкның шулай бит төп мәгънәсе. Ансыз безнең кылган гамәлләребезнең бернинди мәгънәсе дә юк. Алар бөтенесе бу дөньяда гына кала. Әйе, сине намазың өчен кешеләр мактаячак, авыз ачтырган өчен сиңа рәхмәт диячәкләр, китап чыгарган өчен сиңа дуга кылачаклар. Шулай бит. Әмма Аллаһ Тәгалә каршында синең үзеңнең кылган гамәлләреңнең, мөхтәрәм кардәшләр, савабы булмаска мөмкин. Менә шуңа күрә дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, иң беренче чиратта ихласлылык әлә лиллаһи динул халис. Аллаһ Тәгаләгә ихлас дин кирәк ди. Тегенди мондый дин түгел, ихлас дин кирәк ди. Без нәтиҗә артыннан кай вакытта куабыз. Безгә кирәк нәтиҗә, шулай бит. Без кешедән сорыйбыз икән, сиңа ничә кеше йөри дәрескә? 10 кеше йөри. Минекенә 1,5 йөри. Без аны сорыйбыз икән, әлеге дә баягы синең китабың ничә битле? 15 битле, минеке 350 битле. Синең ул китабың күпме тираж белән чыкты? 100 штук чыгара алдым инде. Минеке 1,5 миллион булып чыкты. Әмма, мөхтәрәм кардәшләр, без менә шушы сан артыннан куып, шулай бит ихласлылыкны онытып җибәрәбез. Әбу Ханифа рахимахуллаһ гомерендә бер китапта язмады. Әбу Ханифа рахимахуллаһ әле Фикхул Акбар китабында, ул бик кыска гына, бик кичкенә генә, ул нәзик кенә китап. Аны хәзер любой мәдрәсә бетергән шәкерт яза. Утыра да, шулай бит, ярты сәгать эчендә язып куя. Гыйлем күп бит инде. Әбу Ханифаныкына караганда күбрәк бит хәзер безнең гыйлем. Шулай дип уйлыйбыз. Ярты сәгать эчендә язып куя ул китапны, шулай бит. Әмма Фикхул Акбар әле аны да ул язмаган булырга мөмкин диләр укучылары диләр. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, ихласлылык дигән нәрсә, Аллаһ ризалыгы өчен эшләрне эшләү дигән нәрсә аларның иң беренче урында була. Нәтиҗәгә караганда, я булмаса ниндидер цифрлар, ниндидер саннар артыннан кууга караганда. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Илля аллазина табу ва аслаху ва атасаму биллаһи ва ахласу динахум лиллаһ. Иманлы кешеләрне Аллаһ Тәгалә булай дип тасвирлый. Алар ди тәүбә китерүчеләр, изгелек кылучылар, һәм дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә генә гыйбадат кылучылар, диннәрен чистартучылар, Аллаһ ризалыгы өчен диючеләр. Ахласу динахум лиллаһ. Диннәрен чистартучылар. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, бик матур сүз. Ахласу динахум лиллаһ. Аларның диннәре Аллаһ ризалыгы өчен генә. Тоткан уразасы да, намазы да, садакасы да, я булмаса нинди генә изгелек кылса да, хәтта иләнсә дә, булар бөтенесе Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Мөхтәрәм кардәшләр, кыямәт көнендә күктән бер тавыш, аваз ишетелә. Һәм шул тавыш әйтә: Кем өчен нинди изгелек кылсагыз, шуннан сорагыз әҗрен диелә. Кем өчен кылсагыз, шуннан сорагыз әҗрен. Әгәр дә кыласыз икән, күршегез өчен, аннан сорагыз. Түрә өчен, аннан сорагыз, шулай бит. Хатын, балалар өчен, аннан сорагыз. Әгәр дә кыласыз икән изгелекне Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, Аллаһ Тәгаләдән килеп сорыйсың.
Менә бу мөхтәрәм кардәшләр ислам диненең төп нигезе. Кай вакытта әйтәләр, ислам дине нәрсәсе белән көчле диләр. Менә бездә намазлар, уразалар бик каты көчле шулай бит. Безгә дингә кергән кеше аларны үтәргә тырыша. Мәсәлән, башка диннәрдә 1 миллиард кеше булса, әмма ул үзен шушы дингә саный, шушы дингә дип, әмма үзенең динен белмәскә мөмкин. Ислам динендә булган дини кешеләр үтиләр диннәрен. Алар бездә шулай бит үтәргә кырысырак. Килгәнсең икән намазыңны укы. Болай гына йөрмә. Әмма моның сәбәбе бу Аллаһы Тәгалә өчен ихласлылык күрсәтү. Аллаһ Тәгалә өчен ихлас син иман китергәнсең икән аның ризалыгы өчен генә, димәк син аның Аллаһы Тәгаләнең әмерләрен үти башлыйсың. Кемдер әйтә, мин Аллаһы Тәгаләне яратам ди, миңа шул җитә ди. Әйтик, мәсәлән, мөселман кешесен, гади татар кешесен алсак, ул әйтә, мин Аллаһ Тәгаләне яратам ди. Беркем дә әйтми Аллаһ Тәгаләне яратмыйм дип, ышанмыйм дип шулай. Әмма Аллаһы Тәгаләне ярату, ул Аллаһы Тәгаләгә шулай бинең әйткәннәрен үтәүдә дип атала. Аның хикмәте шунда. Ярату ул ниндидер эшсез булмый, гамәлсез булмый шулай бит. Яратасың икән, димәк Аллаһ Тәгаләнең әйткәннәрен үтисең. Һәм автомат рәвештә шулай килеп чыга да. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең гамәлләрен үтәгән кеше дә кире яктан шулай ук Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип Аллаһ Тәгаләне яратып эшләсә иде. Һәрбер нинди изге берәр гамәл кылган булса да. Хәтта ирләр, егетләребез сакал үстерсә дә, шулай бит. Сакал үстерсә дә, кечкенә генә бер мисал. Нәрсә өчен үстерәсең? Дуслар көлә дипме? Бу кечкенә генә синең тышкы кыяфәтең, анда да Аллаһы Тәгаләнең ризалыгы ята. Аллаһы Тәгалә риза булсын дип эшләгән эш бу да. Болай гына түгел, шулай бөтен кешедә сакал бар дип анда һәм башкасы дип. Хәзер бит гомумән алганда, мөхтәрәм кардәшләр, ислам динен артык фәнниләштерәләр. Артык фәнниләштерәләр. Әгәр дә карасагыз, шулай бит. Хәтта сакал үстерү турында да статья бар, шулай. Сакал үстергән кешенең тестостерон күбрәк була. Ул ир кеше була, әзрәк курка, шулай бит, аның кыюлыгы арта. Хәтта сугыш вакытларында да сакал үстергән кешеләрнең исән калу очрагы күбрәк икән. Выживаемость больше. Сакал үстермәгән кешеләргә караганда. Хәзер инде нишлибез? Сакал үстерергә кирәкме? Шулай бит. Кеше куркытыр өчен. Юк. Элекеге сахабаларга радиллаһу анһум буларның берсе дә кирәк түгел. Аллаһ ризалыгы өчен. Я булмаса, намаз уку турында да, кешегә намаз турында сөйли башласаң, әйе шул, намаз бик файдалы ул билләргә файдалы, муенга файдалы, күзләргә файдалы. Безгә Аллаһ Тәгаләнең барлыгын таныр өчен табигатькә карап, дәлилләр эзләргә кирәк түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Артык фәнниләшеп китте хәзер, һәм без диннән эзлибез, ниндидер бер файда эзлибез. Ислам экономикасы да, мөхтәрәм кардәшләр, иң яхшы экономика, иң эффектив экономика, акчаны бик күп китерә. Шуңа күрә, пожалуйста, иң күп банклар Көнбатышта, мөселман банклары Лондонда, Германиядә бар. Әмма аларга савап буламы соң ул банклардан? Юк, аларның максат акча эшләү, Аллаһ ризалыгы түгел. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең максатыбыз да диннән ниндидер файда алу түгел. Динебезне без файдабызга куллану түгел, ихлас Аллаһ ризалыгы өчен дип аны үтәү. Файдасы аның, русча әйтсәк, побочный эффект. Аның файдасы. Шуннан килгән нәтиҗә аның файдасы. Аллаһ ризалыгыннан килгән нәтиҗәсе. Мөхтәрәм кардәшләр, Гали радиллаһу анһу әйтә: "Гамәлләрегезнең күплеге турында түгел, кабул булуы турында уйлагыз" ди. Гамәлләрегезнең күплеге турында түгел, кабул булуы турында уйлагыз ди. Гали радиллаһу анһу әйтә. Без хәзер хаҗны да коллекция итеп җыябыз. Безнең өчен хаҗ хәзер коллекциягә әйләнде. Син ничә тапкыр хаҗ кылдың?
3 тапкыр, мен 4 тапкыр. Уже автоматически мен сенден яхшыраак. Шулай бит. Мен 4 тапкыр кылдым. Сен гымра кылганың бармы? Юк, шул менә бер генә тапкыр барып кайттым. Мен 4 тапкыр бардым инде Рамазанда гымрәгә. Рамазан айында бардым. Рамазан айында кылган гымрә савабы буенча хаҗ кебек. Так что мен автоматически 8 тапкыр хаҗ кылган булып чыгам. Так что отдыхай. Менә хәзер без шуның белән ярышабыз, мөхтәрәм кардәшләр. Коллекция ул безнең өчен. Хобби. Хобби шулай бит. Син тәһаҗҗүд намазларын укыйсыңмы? Юк, шул тора алмыйм. Мин укыйм. Калдырмыйм. Көннә ничә бит Коръән укыйсың? Бәлки ул көненә бер генә юл укыйдыр. Әмма Аллаһ ризалыгы өчен дип тәһарәтләр, гысылләр алып, юынып, чистарып, кыйблага карап утырып, шушы бер юлны укый да ябып куядыр. Син телевизор каршына утырып 500 укыйсың. Тәһарәтсез генә. Коръәнне куясың, Коръән кагаларга ярамый, ручка белән байтырып әйләндерәсең. Тәһарәт алырга вакыт юк. 500 укыйсың син. Менә буларның мөхтәрәм кардәшләр аермалары бик зур. Шуңа күрә Али радиллаһу анһу әйтә, гамәлләрегезнең күплеге турында түгел, уйлагыз аларның кабул булуы турында ди. Кабул булуы турында ди. Бер кеше үлер алдыннан булай дип әйтә. Яхшырагын бергән булсам ярар иде ди. Икенче тапкыр әйтә, күбрәк биргән булсам ярар иде ди. Өченчесен әйтә, яңгырагын булса әйбәт булыр иде ди. Һәм үлеп китә, үлер алдыннан. Малайы шуннан соң бу кешенең төштә күрә. Бу кешенең төштә күрә дә әтисен сорый. Әти, син нишләп үлер алдыннан әллә инде сәер сүзләр әйттең ди. Улым ди. Минем ди кулымда 2 ипи кисәге бар иде ди. Берсе ди катканрак кичәге иде ди, берсе бүгенгесе иде ди. Бер фәкыйрне күрдем дә аңа садака бирәсем килде. Һәм мин аның искерәген бирдем ди. Шулай бит инде. Без бит хәтта садака биргәндә дә акчаның искерәген бирергә тырышабыз. Сез алай түгелме? Мин шулай. Тузганрагын шулай бит. Карыйсың да жаңгарагын үзеңә калдырасың шулай бит. Тузганрагы садака итеп бирәсең акчаның. Шуннан соң ул әйтә, мин монда килгәч кенә белдем ди, аның теге яхшырак ипигә савабы күбрәк булганын, шуңа күрә тегесен бирәсем калган дип хәзер үкенәм ди. Шулай итеп ди, акчаны да мин шулай дип әйттем ди. Күпмедер акчаны бирдем ди, әмма күбрәк биргән булсам моның савабын ди, монда гына күрдем аның өчен нәрсә булганын ди. Һәм өченчедән ди, минем киемем бар иде. Иске киемне бирдем кешеләргә ди, фәкыйрьләргә ди. Яңгарагын биргән булсам, савабы монда гына аңладым күпме буласын ди. Шуңа күрә ди, мөхтәрәм кардәшләр, ихлас күңелдән эшләнгән эштә син һәр вакыт Аллаһы Тәгаләдән шулай бит өмет итәсең. Аллаһы Тәгаләдән өмет итәсең шулай берләрне. Инде Якуб әл-Махфуф бер галим рахимахуллаһ шулай ди. Ихлас кеше ди, начар гамәлләрен яшергән кебек, яхшы гамәлләрен дә яшерүче ди. Ягъни үзеңнең ихласмы юкмы икәнлегеңне беләсең килсә, син изге гамәлләрең турында сөйлисеңме, әллә сөйләмисеңме? Шулай карарга була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр дә кеше берәр изгелек кылып, аны кешегә сөйләсә, башка кешегә ди, ул изгелек автомат рәвештә юкка чыга. Аннулируется. Шуңа күрә теге мин 4 тапкыр хаҗга бардым дип әйткән кеше хаҗлары аннулировались. Мактанып әйтү турында сүз бара, шулай. Мактанып әйтү турында һәм кешеләргә шуның турында сөйләп йөрү турында бара. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче гамәлләрнең Аллаһ ризалыгы өчен булуы мөһим. Ул шахид, ул гына тәнкыйтьче һәм ул гына синең гамәлләреңгә бәя бирүче. Менә шушыны изге гамәлләр кылганда исәптә күздә тотсаң, гамәлләребезнең нәтиҗәсе бермә-бер артыр иде. Мөхтәрәм кардәшләр, инде русчада сөйләп китәрбез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Дорогие друзья, сегодня мы говорим об искренности и благом намерении.
Что такое намерение? Намерение на, скажем так, этот термин переводится так. Юхауилюль ада иляль гайбада. Намерение превращает обычные вещи в поклонение. Что-то ты делаешь обычно, а благодаря намерению это превращается у тебя в саваб. Какая разница, например, по улице идут два человека? Какая разница? Никакой. Внешне никакой разницы нет. Но один человек вышел с намерением познакомиться с девушкой, другой человек вышел с намерением подышать свежего воздуха. Тот, кто вышел подышать свежего воздуха, он получает саваб, а тот, кто вышел на охоту, да, тот получает грех. А разницы никакой, они оба блуждают по той же улице, ходят по тем же тротуарам. Но намерение все делает по-другому. Человек идет в мечеть. Или, например, человек выходит из дома, идет, смотрит мечеть, зайду-ка. За то, что он дошел до мечети, саваба ему не будет. А человек, который вышел с намерением пойти в мечеть, за то, что он дошел до мечети, уже саваб у него. Просто за то, что он ходил. Вот это намерение превращает обычные наши дела в поклонение. Поэтому истинный мусульманин, верующий человек, постоянно должен иметь в сердце намерение ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Любое благое дело, которое ты делаешь, оно сразу же превращается в поклонение. Любое. Даже обычное дело. Спишь. Оно тоже может быть савабом. Заснул с намерением отдохнуть, чтобы завтра прибавилось сил, чтобы сделать благие дела. За то, что ты спишь, тебе записывается саваб. Автоматически. Это нигде больше такого нет. Больше нигде такого нет, чтобы столько саваба записывалось. Просто за сон. Или просто за то, что сидишь. Вот, например, люди здесь сидят в мечети. Час сидят просто. А то, что ты на полянке сидишь, это одно дело. А здесь же ты просто сидишь. Ничего не делаешь, но за это саваб получаешь. Потому что ты сидишь ради Аллаха. Если бы не ради Аллаха, тут никто не сидел бы на жестком полу. Да, неудобно. Слушать постоянно что-то. Никто из нас не сидел бы. У нас только на собраниях не сидят. Поэтому это все мы делаем ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Валя татруди аллазина ядгуна раббахум билгадати валь аши юридуна ваджха». Не прогоняй тех, говорит, которые молятся Аллаху Субханаху ва Тааля утром и вечером, и днем и ночью, желая лишь лика Его. Вот это, дорогие друзья, первая цель человека. Желать довольства Аллаха Субханаху ва Тааля. Самое главное намерение. В чем ошибка современных мусульман? В том, что у нас неправильные намерения. Когда мы женимся, когда мы на работу идем, когда мы машину покупаем, у нас очень много неправильного намерения. Когда мы открываем бизнес, например, намерение чаще всего неправильное. Из-за этого и такой результат получается. В итоге. Неправильное намерение. Иногда прикрываемся хорошим намерением. Зачем хочешь жениться? Ради Аллаха, вроде бы, а сам ищешь красивую. Ты договариваешься с Аллахом Тааля. Я женюсь ради тебя, а ты мне давай красивую. Это не ради Аллаха. Когда ты ищешь ради Аллаха Субханаху ва Тааля, ты как раз ищешь по религиозности, и Аллах Тааля дает тебе красивую. Как отец Абу Ханифа рахимахуллах, да? Как он нашел свою жену. Ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Мы все знаем эту историю. Знаете? Рассказывать не буду. Или не знаете? Да, кто не знает, спросит того, кто знает. Как говорил Каюм Насреддин. Дорогие друзья, таким вот образом, самое главное у нас благое намерение.
И чаще всего шайтан именно в этом как раз путает нас. Пророк, саллаллаху алейхи сказал, что шайтан уже отчаялся, чтобы люди поклонялись кому-то другому, помимо Аллаха. Мусульмане, вот, например, мы очень часто говорим ширк, это сейчас очень модно. Пророк, саллаллаху алейхи сказал: в моей умме ширка не будет. В моей умме ширка не будет, Пророк, саллаллаху алейхи сказал. И об этом можно уже все замолчать. И об этом уже можно не говорить. Но есть понятие тайный ширк, скрытый ширк. Это когда ты с неправильным намерением что-то делаешь, не ради Аллаха. И шайтан поэтому старается, чтобы наши дела стали бесполезными. Никто из мусульман не будет поклоняться кому-то, помимо Аллаха субханаху ва тааля. Ни у кого нет такого намерения. Но чтобы наши дела делались ради кого-то, вот это мусульмане могут сделать. И шайтан как раз работает в этом плане. Когда, например, ты читаешь намаз в мечети, шайтан тебе шепчет. Он говорит: не читай намаз. Он говорит: только что зашел один брат мусульманин. Он тебя видит. Сделай рукух подольше. Сделай саджда подольше. Ты сидишь, читаешь Коран. Тут заходит в мечеть кто-то, говорит: читай погромче и сделай покрасивее голос. Все. Шайтан же не говорит тебе: не читай. И вроде как это уже не шайтан, да? Вот это наущение. Но однако твои дела автоматически уже прекратились быть ради Аллаха субханаху ва тааля. Вот в этом направлении как раз и работает шайтан сейчас в современном нашем обществе. Поэтому, дорогие друзья, для нас очень важно, когда мы что-то делаем, чтобы это было ради Аллаха. И даже если это получится у нас неправильно, то мы за само намерение получаем вознаграждение. За само намерение. Мы знаем самый знаменитый хадис, который передал Умар ибн аль-Хаттаб, рады Аллаху анху, про ният. Иннамаль ахмалю бин ният. Все дела, говорит, оцениваются по намерению. Все дела. Когда мы, например, работаем на заводе, и нам выписывают премию, нас же не зовет начальник и не говорит: ты с каким намерением сделал столько деталей? Нам же никто такой вопрос не задает. Сделано, все. У тебя больше всех, получай. Получай, пожалуйста, свою премию. А может, ты хочешь там лучше всех работать, чтобы остальных уволили? Это не важно. Это не важно. Самое главное, чтобы у тебя было хорошее намерение. Вот поэтому, дорогие друзья, это самый главный хадис. Я бы сказал, даже самый главный хадис в исламе. Поэтому в сборнике имама Ан-Навави он стоит на первом месте. Самое главное, говорит, для верующего – это иметь правильное намерение. Если он книгу пишет, если он намаз читает, если он книгу какую-нибудь, Коран читает, садака дает, самое главное – это намерение, а нет. И мы знаем историю. Пророк, саллаллаху алейхи сказал этот хадис в одном обществе. Там было много людей, а из этих людей был человек, который сделал хиджру, переехал в Медину не ради Аллаха, а чтобы жениться. В Мекке они договорились с одной девушкой, женщиной, что поженятся. Но тут иммиграция, нужно сделать хиджрат в Медину, и женщина эта уезжает, и мужчина уезжает за ней, чтобы там на ней жениться. Понимаете? Вроде что он плохого сделал? Что он плохого сделал? Он просто хочет жениться. Но однако хиджрат делалось для того, чтобы спасти свою религию, даже не жизнь, а спасти свою религию. И поэтому люди эмигрировали туда. Эмигрировали в Медину. Таким образом, этот сахаба, рады Аллаху анху, сделал хиджру не ради Аллаха субханаху ва тааля, а чтобы жениться на этой женщине. И вот этот хадис и этот пример
служит для нас всех сейчас в религии. Для чего мы делаем наши поклонения? Для чего? И поэтому, дорогие друзья, сейчас делается очень много добрых дел. Сейчас тратится очень много денег на благотворительность, чтобы накормить бедных, чтобы одеть бедных. Делается очень много благих дел по спасению животных и так далее. Но с каким намерением это все делается? По сравнению с мусульманами, гораздо большей благотворительностью занимается Запад по сравнению с мусульманами. Но говорит ли это о том, что Запад получит за это саваб? Нет. Все их благие дела, они остаются в этом мире. А мусульманин, который хоть и мало делает, но получает вознаграждение у Аллаха Субханаху ва Тааля. Это не повод, чтобы делать мало, дорогие друзья. Естественно, нужно сделать много, но надо делать качественно. Качественно. Ты накорми одного бедного, но корми его в течение всего месяца. Это лучше, чем накормить 30 человек. Это лучше. Например, ты собрал 30 человек, накормил их обедом и все. Они ушли. А что они будут кушать завтра? Ты стабильно подумай об одном человеке, который сегодня покушал, знает, что завтра покушает, и знает, что он послезавтра покушает. И это для него лучше. Вот это лучше, дорогие друзья. Здесь ты не стремишься уже за какой-то численностью. Тебе главное, чтобы было ради Аллаха, чтобы было качество. Вот это губит сейчас современных мусульман. У современных мусульман очень большой потенциал. Очень большой. Но какие намерения? Все зависит именно от этого. Все зависит именно от этого. Все зависит от того, что ради Аллаха это или не ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Когда пророк ﷺ выехал на Табук, это была война против византийцев тогда, и многие люди не смогли с ним поехать, потому что у них не было снаряжения. Чтобы туда пойти с ними, каждый человек должен был сам себя снарядить. То есть лошадь нужна была, или хотя бы меч, военное что-то, обмундирование. С собой надо было еду взять, и они не смогли. И когда они выехали, пророк ﷺ обратился к тем, кто были с ними, и сказал: «Поистине, говорит, «Инна биль мадинати акваман, ма сиртум масиран, валя катартум вадиян, илля кану маакум». Они, говорит, с вами не преодолевали этого пути, этих долин, но однако они получат такое же вознаграждение. Почему? Потому что они очень хотели, но не смогли. Но не смогли. И поэтому, дорогие друзья, сейчас вот все собираются в хадж, например, да? Есть люди, которые очень хотят, но нет возможности. А есть люди, которые... Ну, что делать? Ну, может, в хадж съезжу, посмотрим. То есть особого-то и желания нет, но деньги есть. Но деньги есть. А иногда нет ни желания, ни денег. А иногда есть и желание, и деньги, но ты не едешь. Это уже хуже всего. Это хуже всего. И поэтому, когда ты имеешь правильные намерения, тебе уже автоматически записывается вознаграждение. Очень много, дорогие друзья, благочестивых людей будут в судный день, которые ничего не делали, потому что не смогли, а будут в раю, как будто сделали. Мы знаем историю, когда один человек шел по пустыне, увидел очень много-много там песка, барханы песка, и сказал: «О Аллах, если бы все это было золотом, если бы это все было моим, я бы все это раздал как садака». И все. Вот так про себя сказал и ушел. Такое чистое у него было намерение. И когда он пришел в город, там сидел Муса, алейхиссалям. И увидев этого человека, он сказал: «Аллах Тааля принял твой садака». Этот человек говорит: «А я, говорит, ничего не давал. А разве ты забыл, говорит, про горы золота? Разве, говорит, ты забыл про горы золота, которые ты пожертвовал?» Вот такое, дорогие друзья, чистое намерение дает нам большое вознаграждение.
А большое дело без намерений не дает нам ничего. Абсолютно. Это просто пустые дела, которые остаются в этом мире, которые занесли люди у себя, там галочку сделали, бумажки написали, и даже люди тебя забудут через некоторое время. Никто тебя даже помнить не будет. Каких великих людей, дорогие друзья, сейчас помнят? Помнят тех, которые жили и делали что-то ради Аллаха Субханаху ва Тааля. А те, которые жили только ради себя, они остались уже в истории, мы даже не помним их имена. Хотя они сделали очень много большого. Перестраивали города, но все это было лишь ради собственного величия. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, городов не строил, дворцов не строил. Даже его дом не сохранился. Даже мечеть его не сохранилась при тогдашних границах. Стены не сохранились, ничего не сохранилось. Но каждый день мы во время намаза говорим салават пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям. Потому что все, что он делал, это было как пророк ради лишь довольства Аллаха Субханаху ва Тааля. Если бы он хотел величия, он бы получил величие. Люди говорят, вот, например, сейчас люди могут заниматься чем-то ради величия. Можно работать, например, хазратом, имамом, чтобы все тебя узнавали, чтобы тебя слушались. Это мания величия. Ты говоришь, с тобой никто не спорит. У тебя один аргумент. Я хазрат. Да? Один аргумент у тебя есть. Я этот аргумент применил один раз. Ко мне один человек подошел и говорит, вот, говорит, одна русская женщина, говорит, рассказывает туристам, как делают развод мусульмане. Сначала, говорит, дают один талак, ждут 1 месяц, потом второй талак дают, потом третий, и так каждый месяц. А я ей говорю, так, говорит, неправильно. Надо сразу 3 раза сказать. И он меня спрашивает, как, говорит, правильнее? Я говорю, правильнее, как сказала эта женщина. Правильнее, как сказала эта женщина, а не как ты говоришь. Вроде русская женщина, ему уже стыдно стало, да? Как так? Я татарин, да, по рождению, я автоматически знаю ислам, и тут... И начал со мной спорить. Я говорю, ну, абзый, я же мулла, говорю, ты меметтеге маржа хатын түгел ме айтам? Я же говорю, мулла, ты же уже это... все, говорит, он сразу успокоился. Ну ладно, говорит, тогда, говорит, она права. Все. Тогда, говорит, она права. Иногда так говоришь, как говорится, да? Но у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, ничего этого не надо было. Ему сразу предложили, хочешь девушек, пожалуйста, любую выбирай, самых красивых женщин тебе дадим. Говорит, нет, не надо. Хочешь, сделаем тебя самым богатым человеком? Говорит, нет, не надо. Хочешь, сделаем тебя самым влиятельным арабом? То есть мы будем все тебя слушаться, ты будешь старейшиной у нас. Говорит, нет, не надо. Не надо, ничего не надо. И люди удивляются, так зачем ты это замутил это все, да, тогда? Зачем тахват делаешь, зачем тут к Аллаху призываешь, зачем это все старание? А потому что Аллах Тааля так велел. Потому что Аллах Тааля так велел. В конце концов, дорогие друзья, все наши дела, они только ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Иногда, когда говорят, читаем намаз для того, чтобы для физкультуры. Но для физкультуры можно что-то другое делать. В фитнес ходить, значит, намаз читать не надо, получается. Получается так. Держим уразу для того, чтобы здоровье поправить. Зачем уразу держать? Диету держи. Зачем ты себя мучаешь? Сейчас очень много диетологов, они тебе подберут самые лучшие. Зачем голодать целый день? Можно вот сидеть там на кефирной диете, на творожной, на картофельной, на мясной. Пожалуйста, зачем ты себя мучаешь? Можно уразу держать. Зачем? Поэтому, дорогие друзья, сейчас другой подход начали делать современные. Шайтан. Он начал подходить к религии как к науке. И все сейчас в религии начинают объяснять со стороны науки. Либо со стороны экономики, либо со стороны политики, либо со стороны медицины. То есть и таким образом получается, что человек, мусульманин, и даже человек, который приходит в ислам, он приходит не ради Аллаха, а чтобы вот эти все научные эксперименты попробовать, посмотреть. И, к сожалению, дорогие друзья, это большая ошибка у мусульман.
Вот эти статьи, эти вещи, они пойдут только для самих мусульман, чтобы укрепить иман. Но призывать таким образом людей, это бессмысленно. Потому что они будут приходить не к Аллаху Тагаля, а к какой-то наживе, какой-то пользе. А когда пользу эту не получат, то, соответственно, они и будут уходить. Поэтому самое главное, дорогие друзья, это намерение. Это намерение. И благодаря этому намерению мы даже можем без дел попасть в рай. Естественно, это не говорит о том, что ты не должен ничего делать. Ты можешь иметь намерение, но не иметь возможности. Вот тогда ты получаешь савап. А если ты имеешь намерение и имеешь возможность, то ты воплощаешь это уже в жизнь автоматически. И за это ты получаешь еще большую награду. Пусть Аллах Субханаху ва Тааля поправит наши намерения, дорогие друзья, и тех, кто говорит, и тех, кто слушает, и тех, кто приносит пользу исламу. Всех мусульман. И пусть Аллах Субханаху ва Тааля благодаря правильным, чистым намерениям направит мусульман на истинный, правильный путь. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.